Алдагы кытлау сәламебез зур Чиркли авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл хатын-кыз Ягудина Галия Шамил кызы каршылый. Аны матур бәйрәме белән чын күңелдән яраткан тормыш иптәше Рамил, уллары Али, Сулейман, әнисе Наилә, әтисе Шамил, кайнанасы Наҗия, кайнатасы Равил, абысы Рамил гаиләсе белән, кайнапасы Мәрьям гаиләсе белән һәм барча туганнары да котлыйлар. Безнең якыныбыз бердән-бер татлы кызыбыз булып дөньяга аваз салды. Кичкенәдән үк бик акыллы, сабыр, тыйнак бала булып үсте. Ни әйткәнне тыңлап, кушкан эшне җиренә җиткереп үтәргә тырышты гел. Үсеп җиткәч, бу матур сыйфатлары олы тормышта да аңа кирәкте. 2006 елны киявебез Рамил белән тудырган матур гаиләсендә ул уңган хуҗабикә. 2 баласына, уллары Али һәм Сулейманга олы йөрәкле, йомшак күңелле ана була ала. Бүген балабыз гомер бәйрәмен. Таянычыбыз да, киңәшчебез дә, булышчыбыз да син безнең. Кызыбыз, җимешебез, туган көнең белән котлыйбыз сине. Саулык, сәламәтлек, иң мөһиме, тормыш иптәшең белән сөелеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, оныкларыбызны исән-сау үстереп, куанып яшәргә язсын. Кызым, син үзең дә әни. Ана булуның нинди зур бурыч икәнен аңлыйсың, борчыласың, куанасың. Кадерле әни булып, яшә дә яшә әле. Дөресен әйткәндә, иң яхшы кешеләр генә сентябрь аенда туганнар. Без сине бик тә яратабыз, кызыбыз. Бик тә бәхетле бул. Бары тик иң изге теләкләр генә телибез. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә, янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә яшьрак кунакка килегез. Без бит нык сагынабыз сезне. Яратканым, иң кадерлем, иң сөекле тормыш иптәшем. Менә инде 14 ел без синең белән кулга-кул тотынып, бер-беребезнең таянышы һәм терәге булып матур гомер итәбез. Гаилә учагын кичкенә генә ышкыннан кабызып җибәреп, бүген инде дөрләп янган зур бер ут иттек. 2 сөекле балабызны дөньяга тудырып, икесен дә әкрен генә үстерәбез. Бүгенге матур туган көнең сиңа олы рәхмәтләремне җиткереп, элеккечә үк көчле яратам дип әйтәсем килә. Раббым тагын безгә бер авыздан озын-озак яшәргә язсын. Тормыш еллары катлаулы, үтәргә иптәш кирәк. Әнә шуның өчендә бит кушыла 2 йөрәк. Меңнәр арасыннан эзләп сайладым сине генә. Гомерлек ярым булырга юл салдың күңелемә. Ир һәм хатын бердән булса, яшәве җиңелрәк. Йыгылганда торгызырлык, ышанычлы ир кирәк. Кешеләрнең төрлесе бар, дөрес сүзләр бик сирәк. Гыйбадәтләрдән саклау өчен гаилә җанлы син кирәк. Бала күңелен күрүче, булучы һәр чак терәк, үзе шаян һәм таләпчән, кайгыртучан ана кирәк. 2 баламның әнисе син, гомеремнең юлдашы, яклаучыбыз, саклаучыбыз, өебезнең кояшы. Синең белән генә ямле ялларыбыз, эшебез, син булганда күңел тыныч, бик бәхетле кешебез. Бүген синең туган көнең, күңелле, шундый рәхәт, синең белән кавыштырган Ходаема мең рәхмәт. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк, исәнлек, бәхетләрне Ходай бирсен, бар гомереңә җитәрлек. Хөрмәтле Галия Шамиловна, бар теләкләр дә чынга ашсын. Матур туган көнегезгә тагы да яместәп, алдагы музыкаль бүләк яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен,
туған йортыма еліккен, әтияниге илкен юл, ең бәхетле юл екен. Сағынып кетіп барамла, сағынып қайтам барым, құшағыма жиі-жиі бәхет шақырам нарын. Сағынып кетіп барамла, сағынып қайтам барым, құшағыма жиі-жиі бәхет шақырам нарын. Қапқалар қалай ябылып, қапқа төпілері ширем, кеткенде ярты көңілні шунда қалдырып келем. Қойтыр юллары ғына күтсін, туған йортыма еліткен, гүллерге көміліп әни тәріз қаршынында күткен. Сағынып кетіп барамла, сағынып қайтам барым, құшағыма жиі-жиі бәхет шақырам нарын. Сағынып кетіп барамла, сағынып қайтам барым, құшағыма жиі-жиі бәхет шақырам нарын. Тәрізеден әне қарый, құшақлап яранарын, шул яранарға қызығып, әй кетіп барғанарын. Қайтыр юллары ғына күтсін, туған йортыма еліткен, әтияни